Бисмиллахир рахманир рахим. Хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хузур ТВ каналында гаилә дәресләрен дәвам итәбез һәм бүген без Алла бирсә баласызлык турында сүзне алып барырбыз. Баласызлык. Җәмәгать, әлбәттә, бу дөнья ул гомумән сынау дөньясы, имтихан дөньясы. Бу дөньяда Раббыбыз субханаху ва тааля безне төрлечә сыный. Һәм шушы иң зур сынаулардан дип әйтик, ул баласызлык. Һәм борылып карасак, беренче вакытта, әлбәттә, анарга игътибар бирмәсәң, үзеңдә гаиләдә балалар булса, аны игътибарга алмасаң, вәләкин дуслар арасында, туганнар арасында күп кенә гаиләләр кемнәр шушы имтихан аша үтә. Кемнәр шушы сынау аша үтә? Һәм җәмәгател муслимин, без Коръән китабын ачсак, без Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдис шәрифләрен карасак, анда Раббыбыз Алла нәрсә ди? Һәм мин ди гомерне бирүче, мин ди балаларны бирүче, мин ди шушы балаларга ризык бирүче, ягъни шушы сынауга килеп җиттегез икән, Аллаһу субханаху ва тааля 5, 10, әү күбрәк ел баланы бирми. Мәсәлән, үзем ничә гаиләләрен беләм. Һәм альхамдулиллахи раббил аламин, алар көн-төн җылап, Раббыбыз Алладан сорагач, Аллаһу субханаху ва тааля бирә. Шуңа күрә шушы дөньяда хәл итүче, баланы бирүче дә, бирмәүче дә ул Раббыбыз Алла. Ул Раббыбыз Алла. Чөнки күп гаиләләр килеп, җылап, хәзрәт, нишлик, өшкереп алыгыз безне, дога кылыгыз безгә. Чөнки врачлар тикшереп чыктылар, бөтенесе җитә ди, бөтенесе бар, вәләкин балага уза алмыйбыз. Балага уза алмыйбыз дип җылыйлар. Өшкерәбез, дога кылабыз. Үзләре дә дога кылалар. Һәм әлхәмдүлилләһ, Аллаһу субхана ва тааля бирә. Һәм карасак, хәзер шушы җегетләр, кызлар үсеп, үзләре дә шушы әти-әнигә оныкларын китерәләр. Шуңа күрә беркайчан да борынны төшермәгез. Раббыбыз Алладан сорагыз, һәм иншалла Аллаһу тааля бирәчәк. Әлбәттә, гаилә булгач, шушында шайтан ләгънәтуллаһи алейһи килеп вәсвәсә итәргә мөмкин. Шунда хатын-кыз ирне гаепләргә мөмкин, ире хатынны гаепләргә мөмкин. Менә синең аркасында сулга китсәм, күптән балалар булыр иде. Башка хатынны алсам, күптән балалар булыр иде. Ә башка иргә чыксам, күптән балалы булыр идем дип әйтергә мөмкин. Вәләкин бу җәмәгать иң авыр сүз ирегез өчен дә, хатыныгыз өчен дә. Шуңа күрә шушы сүзне әйтә күрмәгез. Шушы сүздән ерак булыгыз һәм Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Һәм сәбәп кылыгыз. Ничек без бөтенебез шушы кыссаны, хадисне беләбез. Кайчан бер бедуин, бер бедәви кешесе мәчеткә килгән, дөяне калдырган, мәчеткә кергән, намазын укыган, чыкса дөясе юк. Дөясе юк. Кире мәчеткә керә, Расулыбыз янына килә дә тавышын күтәреп, "Я Расулилла, кердем, намаз укыдым, чыксам дөям юк." Расулыбыз сорый, син аны бәйләп калдырдыңмы? Юк, ди, мин Аллаһка тапшырдым. Шунда Расулыбыз нәрсә ди? Баштан сәбәп кыл, аннары Аллаһка тапшыр. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, хәзерге вакытта Аллаһ субхана ва тааля төрле прогрессив методикаларын биреп, кайчан хәтта балага уза алмаган гаиләләрдә уза. Кайчан, мәсәлән, бер мисал итеп китерәләр, шушы ятим баланы үз гаиләсенә үз бала итеп алып, тәрбия бирә башлыйлар. Шунда Аллаһ субхана ва тааля үз балаларын да бирә. Шуңа күрә изгелек артыннан Аллаһ Тааля дугаларын кабул итә. Күбрәк изгелек кылыгыз, күбрәк Аллаһ Таалядан сорагыз һәм иншалла Аллаһ субхана ва тааля шушы сынауны алып куеп, сезгә балаларын бирәчәк. Кайбер вакытларында ирләргә әйдәгез шушы медицина аша тикшереп, узып, сез сәбәплеме, юкмы әйтергә мөмкиннәр. Һәм без ирләр, җәмәгать, хөрмәтле хатын-кызлар, сез шуны аңлагыз. Без ирләр, без батырлар, без тырыш, без көчле. Вәләкин шушы сынау аша үтеп, шушы тикшерү аша үтеп, мин сәбәпле икән, мин баланы балалы кыла алмыйм икән дип, әгәр дә шушы нәтиҗә чыкса, ир шуны курка. Ул ир шуны курка, җәмәгать. Шуңа күрә ул шул исследованиега бармагач, сез аны бик каты кысмагыз. Ә хөрмәтле ирләр, сез куркмагыз. Аллаһу субханаху ва тааля Коръәни китабында нәрсә ди? Һәм һәрбер чирне мин яраттым ди. Һәрбер чирне мин яраттым ди. Һәм шушы чиргә каршы давасын да мин яраттым ди. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, нинди чир булмасын да, Аллаһу субханаху ва тааля давасын биргән. Шуңа күрә нинди заключение бирсәләр дә сезгә, сез сәбәпле бала э, балага уза алмый дип әйтсәләр дә, Аллаһ Тәгалә хәл итүче, Аллаһ Тәгалә шифаны бирүче, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы шифаны бирүче булгач, сез анардан сорагыз. Шуңа күрә, хөрмәтле ирләр, сез анардан куркмыйча шушы обследованиеларын үтеп, шушы карагыз әле, тикшерелегез әле. Шунда бәлки врачлар карап, әһә, әз генә нәрсәдер җитми, әйдәгез әле бу дава, э, даруны бирик, бу даваларын бирик дип, бәлки шушы бәләкәй сәбәп кирәктер, бәлки шушы дияне бәйләргә кирәктер. Шуңа күрә җәмәгать, врачлардан куркмыйча шушыны узырга тырышыгыз. Әгәр дә хатын-кыз шунардан баш тарта, хөрмәтле хатын-кызлар, сез дә әгәр дә юк бармыйм, Юк, үтмим дип әйтсәгез дә, күпмедер вакыт ирегез дә сабыр итәргә мөмкин, аннары Алла сакласын, талакларын да бирергә мөмкин. Шуңа күрә хакны тикшерегез. Кем сәбәпле? Чөнки күп очракларда врачлар тикшергәч, табиблар карагач, сәбәп юк. Икегез дә исән-сау, икегез дә бөтенесе урында, вәләкин Алла бирүче. Шул турында онытмагыз. Гаепләү ул җәмәгатүл мөслимин, әлбәттә, шушы баласызлык аша, шушы имтихан аша үткәндә без ничек Аллаһ Тәгалә Коръән китабында әйтә, Әстәгъфиру биллаһи минәш шайтанир раҗим, ибда бин нәфсик, үзеңнән башла дип без шушы аяти кәримне онытабыз. Без башкаларда гаеп эзлибез. Ире үзе дә даваланмый һәм хатынын да рәнҗетеп, менә син сәбәпле, син балага уза алмыйсың дип, хатынны рәнҗетергә мөмкин. Җәмәгать, хөрмәтле ирләр, әйе, мин риза булып алдым. Сез әйттегез никах вакытларында. Шул мизгелдән сез үзегезгә әманәт итеп, рәнҗетмәскә, аны карарга, тәэмин итәргә дип вәгъдә итеп, анын әти-әнисеннән аларның кызларын алдыгыз. Шуңа күрә рәнҗетмәгез. Алла Тәгалә бирми икән, иншалла бирәчәк. Дога кылыгыз. Вәләкин рәнҗетү ул гөнаһ. Шушы сезнең хатын-кызның, сезнең хатыныгызның күз яшьләре сезгә гөнаһ дип язылырга мөмкин. Шунда шушы рәнҗетү аркасында, әлбәттә, Алла Тәгалә бирмәс, чөнки рәнҗетү гөнаһ. Изгелек кылыгыз. Изгелектән соң дога кылыгыз һәм шунда Алла бирсә, Алла Тәгалә догаларын кабул итәчәк. Һәрбер гаиләдә дуслар да бар, туганнар да бар. Шушы яңа гаилә бар булгач, алар үз нәсихәтләрен бирә башлый. Күпмедер вакыт үткәч, әйдә, әйдә, кайчан баланы алып кайтасыз, кайчан бәбине күрербез, кайчан тәпиләрен юарбыз дип, төрле-төрле сүзләрен, нәсихәтләрен бирергә мөмкиннәр. Шунда җәмәгать ике әйбер бар. Берсе җәмәгать шушы туганнарга әйтә торган сүзем, хөрмәтле туганнар, һәрберебез үз гаиләбезне карыйк. Шушы яшьләргә бәйләнмик, шушы яшьләргә бик каты кысмыйк. Шунда, әлбәттә, хөрмәтле әниләр, бәлки балаларыгыз курка, бәлки балаларыгызның планнары бар, башка нәрсәләр, сез үз кызыгыз белән, үз улыгыз белән утырып, кызым, улым, ни хәлләр, Берәр сәбәп бармы, нәрсә булды микән? Әзрәк күңелләренә кереп, йомшак сүзләрен әйтеп, әйдәгез әле, без дә ярдәм итәрбез, куркмагыз, без дә карашырбыз дип, аны фаш итмичә шушы балаларга нәсихәт бирегез. Икенче әйтә торган сүзем, хөрмәтле яшьләр, ул сез, сезгә, әлбәттә, без шундый вакытта, чорда яшибез ки, кайчан баштан карьер, Баштан машина, квартир, ипотек, аннары гына балага узырбыз, аннары гына баланы табырбыз дип, хәзерге яшьләр без күбрәк материалистик белән э, сөйләшәбез, фикерләшәбез һәм гомумән яшибез. Шуңа күрә шушы материалистик әйберләрдән ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә бит, шушы баланы мин бирүче һәм шушы балага ризыкны да мин бирүче. Шуңа күрә сузмагыз. Сузмагыз. Аллаһ Тәгалә бирә икән, шушы балаларын алыгыз. Табыгыз, тәрбия бирегез. Аллаһу субханаху ва тааля карьерасын да бирәчәк. Аллаһу субханаху ва тааля өен дә, машинасын да, һәр нәрсәсен бирәчәк. Чөнки шушы бала да шушы байлыкка бер сәбәп булачак. Кем ачлыктан курка икән, Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, шайтан сезне ди ачлык белән куркыта, вәләкин сез анардан куркмагыз ди. Мин тәэмин итүче. Шуңа күрә карьер, хөрмәтле яшь пар, хөрмәтле яшь килен, сезнең иң зур карьер ул әни булу, ул баланы алып кайту, балалы булу һәм шушы балаларга тәрбия бирү. Хөрмәтле яшь кияү, сезнең дә иң зур вазыйфа шушы балаларны үстерү. Шуңа күрә вакытын сузмагыз, тырышыгыз һәм Алла Тәгалә бирә икән, балаларын алыгыз. Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, Алланың рәхмәте белән безгә гадәт кергән, без өйрәтергә тырышабыз. Без үзебезнең гаиләгә карамыйча башка гаиләләрен э, өйрәтәбез. Кайчан безнең, мәсәлән, дус гаилә бер-ике ел бергә торып һәм без аларга бәйләнеп, әйдә бала алып кайтыгыз, әйдә бәби булсын, кайчан шушы бәби булыр дип аптыратабыз. Һәм җәмәгател мөслимин кешегә бәйләнмәгез. Кешене өйрәтмәгез, кешегә бәйләнү ул җәмәгать гөнаһы да юк, сәбәп, э, савабы да юк. Бик каты бәйләнсәгез, гөнаһы булырга мөмкин. Шуңа күрә үз гаиләләрегезне карап, үз гаиләләрегездә балаларын тәрбияләп, әлбәттә, әзрәк нәсихәт форматында сез аны әйтә аласыз. Вәләкин бик кысмагыз. Чөнки шушы кысу белән, шушы өйрәтү белән, шушы вәгазьләү белән сез дусны да югалтырга мөмкинсез. Хәтта шушы дустыгыз, юк, мин аларга башка кунакка бармыйм, аны белән аралашмыйм дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә дуслыгызны саклагыз. Һәм Аллаһу субхана ва тааля һәрбер гаиләгә балаларны бирсен иде. Бөтен тикшерү, бөтен шушы табиблар тикшергәч һәм шушы яшь парда кемдер сәбәпле бала була алмый. Мәсәлән, ир, ау хатын-кыз сәбәпле. Шул вакытта нишләргә? Әлбәттә, ирләр шунда, әгәр дә хатын-кыз сәбәпле хатын-кыз балага уза алмый икән, стәлгә сугып, акырып, куып, талак әйтергә мөмкин. Вәләкин гаиләгезне саклагыз. Аллаһу субханаху ва тааля хатыныгызга шундый зур сынау биргән. Чөнки хатын хәтта сезгә караганда да ул күбрәк баланы көтә. Ул күбрәк баланы табырга тырыша, тели, әмма Аллаһу тааля бирми. Аллаһу тааля бирми. Шуңа күрә сез аны жәлләп, сез аны яратып, сез аны ташламагыз. Сез анарга ир булып, сез ничек аны үзегезгә алдыгыз, шулай ук тәрбияләп, тату дуслыкта бер гаилә булып яшәгез. Әгәр дә ир сәбәпле икән, хатын-кыз, юк, мин китәм, башкага барам, әлбәттә, ул сезнең хакыгыз, сез дә анардан талак таләп итәргә мөмкинсез. Вәләкин Аллаһ Тәгалә шулай хәл иткән. Аллаһ субханаху ва тәгалә сезне пар иткән һәм шуңа күрә шушы парны бозмасагыз, бәлки хәерлерәктер. Табиблар ягыннан бөтен тикшерүләрен үткәч һәм табиблар әйтәләр, сездә бөтенесе бар, сез балага узарга тиешсез дип, шушы заключениеләрне биргәч, нишләргә җәмәгать? Әлбәттә, иң беренчедән Раббыбыз Алладан сорагыз. Әлбәттә, мәчетләргә килеп сезне өшкереп алсыннар. Әлбәттә, төрле изге гамәлләрен кылыгыз. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм изгелек кылгач, Аллаһ Тәгалә дуганы кабул итә. Шуңа күрә изге гамәлләрен кылыгыз. Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, хаҗга йөрегез, корбаннарын чалыгыз һәм шунда иншалла Аллаһ Тәгалә дуганы кабул итәчәк. Төрле, ягъни төрле төрле сәбәпләрен кылыгыз. Дияне төрлечә төрлечә бәйләп куегыз һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә иншалла кабул итәчәк. Без онытмыйк, Аны хас дугалар да, балага узыр өчен Расулыбыз саллаллаһу алейһи өйрәткән дугалар да бар. Шушыларын мәчетләргә барып, хәзрәтләр белән танышып, алардан шул дугаларын алып, шушы дугаларын укыгыз. Бар шундый мизгелләр, кайчан һәрбер дуга кабул, ул җомга көн. Шуңа күрә җомга көн мәчеткә йөрергә тырышыгыз һәм Аллаһ Тәгаләдән анда сорагыз. Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә бирәчәк. Хаҗда, Гарәфәттә һәрбер дога кабул. Шуңа күрә хаҗга барырга мөмкинлек бар икән, барып кайтыгыз. Анда Аллаһ Тәгаләдән сорагыз һәм Аллаһ Тәгалә бирәчәк. Ураза тотыгыз. Ураза тотканда авыз ачу алдыннан бөтен догалар кабул була. Шуны да онытмагыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбер дуаларыгызны кабул кылсын, һәрбер гаиләгә бәхет, бәрәкәт, бала шатлыгын бирсен.